Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, хәзер сезне кунагыбыз белән таныштырыр вакыт җитте. Ул безгә Мәскәүдән үк килде. Яныбызда Мәскәү татарлары штабы координаторы Гөлнара Яруллина утыра. Очрашуыбызга бик шатбыз, Гөлнара. Гөлнара, менә быелгы пандемия сезнең эшчәнлеккә дә комачауламадымы? Әллә инде сез дә онлайн режимга өйрәнеп күнегеп беттегезме безнең шикелле үк? Без дә инде бу соңгы арада онлайнга күчтек бөтенләй. Туры эфирда кызык-кызык шәхесләр, кызык-кызык кешеләр белән безнең тамашачыларны таныштырдык һәм без инде бу арада төрле оешмалар белән танышып, шулай инде алар белән танышып һәм аларны безнең интернет челтәрләрдә караучылар белән таныштырды һәм алар белән сораулар, шунда кызык темаларга сөйләштек. Фикер алыштыгыз. Димәк, эшчәнлегегез тукталмаган дигән сүз инде. Шулай да менә штабның төп эшчәнлеге аның нәрсәдә? Ул күбрәк Мәскәүләр өчен кирәкме, яисә инде мондагы элемтәләрне тоту өчен кирәкме ул? Әлбәттә, ул безнең Мәскәүдә үзе барлыкка килгән һәм мәскәүлеләр өчен төп шул оешма. Бәлки монда булган Татарстан һәм төрле төбәкләрдән булган татарларны да без дә алар белән аралашабыз һәм алар турында бөтен мәгълүматны чыгарабыз һәм алар белән алар өчен дә шундый кызык новостьларны күрсәтәбез. Дөньядан инде яңалык бар, әйе, бигрәк тә татар дөньясында, татар мәдәниятендә булган яңалыкны шунда уртаклашасыз инде бит. Сезнең менә төп көчләрегез кем? Менә штабка нигез салучылар була, аның төп көче була, тартып баручылар була. Һәр җирдә дә килеп кенә китүчеләр була. Менә сездә эшчәнлекне кем алып бара? Әлбәттә, ул безнең яшьләр, аларда бик күп эш алып бара һәм аксакаллар. Аксакаллар ул безнең нигез салучы кешеләр, кем безгә аксакал кем дип уйлыйсыз инде? Аксакаллар алар белгән кешеләр һәм алар үз фикерләрен безгә сөйләп куялар да, без алар белән уртаклашып, сөйләшеп, кичәләрдә уздырабыз һәм алар безне өйрәтәләр. Менә шулай итеп, шундый алардан сорыйбыз. Аларның нинди фикерләр бар, төрле темаларга, менә инде татар телен ничек сакларга һәм ничек аралашырга бергә Мәскәүдә. Мәскәү бит инде ул зур һәм бик зур бик зур һәм алар белән шундый очрашулар без уздырабыз һәм аларны да кызык итеп тыңларга яшьләр бик киләләр. Яшьләр дигәннәр менә алар тартыладыр инде, бит минем менә ишеткәнем бар интернет челтәрендә. Сездә Татарстанда читләр белән никахка күп керәсез дип гаеплиләр гадәттә безнең яшьләрне. Без хәтта Мәскәүдә, Татарстаннан ерак яшәп тә үзебезнең тиңдәшләребезне, милләттәшләребезне сайларга тырышабыз дип әйтәләр. Сездә дә бармы менә бер-берсен таба алган ярлар, менә штабка килгәннән соң танышып, ничектер мөнәсәбәтләр җайланып китә, никахлар корыламы? Әйе. Без инде һәр елны статистиканы үзебез өчен ясыйбыз һәм туй бездә барлыкка килә. Хәтта ул бик шундый цифр дип әйтсәгез, кечкенәме? Юк, ул кечкенә түгел һәм ул минимум. Без аларны бөтенсен белеп бетермибез. Алар безгә әйтмиләр, бәлки алар бездә танышалар, никах укыталар да, аннары бергә яшиләр. Аннары гына аны белеп куябыз без, мин үзем. Шундыйлар да бар иде. Башта яшереп йөриләр, бәлки инде үк күз тимәсен өчен бәлки мин дә шуңа юк, үзем мин сөйнәм бик шундый фактлар булганга, шундый безгә әйтмичә генә никахлашып чыкканнарга, аннары миннән сорыйм, безне ни чакырмадыгыз? Без дә бит инде монда өлеш керттек, әз генә булса да. Безне чакырганнары да бар. Менә бу елны без инде берничә туйга чакыруда
алдык. Аннан бәби туйлары китәдер инде, исем кушулар. Менә йолаларны үтәү һәм әлбәттә инде телне саклау бу заманда әле ул монда да җиңел түгел дип әйтергә мөмкин, ләкин була. Менә Мәскәүдә ничегрәк? Әлбәттә, Мәскәүдә ул бит ераграк һәм Мәскәүдә төрле шәһәрләрдән, төрле регионнардан киләләр татарлар, аларның төрле диалектлар бар. Бәлки менә без уен формада татар телен кешедән чыгарабыз дип әйтсәм, шулай дөрес була инде. Сөйләм телен байтасың инде, уртаклаштырасың, җирле диалектлар белән. Ничектер үзләре уялалар. Үз телен сөйләшергә әмнә без аларны менә мафия төрле стиль уеннарда чыгарабыз, әйдәгез татар телендә уйнайбыз дип, һәм алар көлеп инде аннары сөйләшә башлыйлар. Менә шул формада ул безнең менә шулай итеп бара. Һәм татар теленең дә бик тә төрле булуын күренә инде. Бит шул вакытта чөнки бит әле Мишәр диалекты да төрле. Түбән Новгород бик якын Мәскәүгә. Күбесенчә каян гына килмәгән татарлар, алар төрле диалектта сөйләшәләр һәм шунда иң кызыгы бит инде ул. Менә алар төрле үз телендә сөйләшкәндә, менә алар менә безнең шулай, безнең алар бер-берен беләләр. Шулай итеп. Һәм аны уялмаска дип без аларны шулай итеп сөйләшегез, ул бит сезнең ана теле һәм ул телдә монда булса да, безнең белән булса да сөйләшергә кирәк дип шулай итеп. Әлбәттә, монда төп таләп, төп бурыч барыбер гаиләгә төшеп калалар инде, чөнки барыбер балаларны яшьтән гаиләдә өйрәтә башлау мөһим. Гөлнара, әміне язучылар, мәдәният эшлекләре, хезмәткәрләр белән танышулар бармы? Сез аларны штабка чакыра идегезме? Әлбәттә, инде соңгы арада гына булмагандыр, ләкин менә тере аралашу да кирәк бит әле. Оннан безнең эшлеклеләр сезгә юлны онытмыйлармы? Юк, онытмыйлар. Без алар белән нинди булса да шундый событие булганда, без аларны бәлки китап чыгарганда аларны безгә чакырабыз һәм шундый кичәләр уздырабыз. Һәм яшьләрне алар белән таныштырабыз. Аларның кызык һәм бик булган кешеләрне алар белән бит без белергә тиеш аларны һәм яшьләр белергә тиеш аларны. Без шулай итеп таныштыру кичәләрне әлбәттә уздырабыз. Төрле язучылармы ул, шундый таныклы кешеләр. Җырчылар киләдер. Алар әлбәттә үзләренең альбомнары белән, үзләренең китаплары белән киләләр инде. Бит менә татар китабына мохтаҗлык юкмы Мәскәүдә? Менә ничек тарала ул? Әлбәттә хәзер яшьләр электронны укый торганнардыр, ләкин бит әле өлкәнрәк буын бар безнең. Әйе, бар. Бәлки менә без гомумән һәр елны, һәр квартал татар телен онытмаска дип, татар телендә газетлар, журналларны һәр елны яздырабыз. Менә инде без шундый подписканы һәр елны яздыра, теләгән кеше инде үзенә, өенә дә яздыралар бит инде. Китапханә шикелле урында бардыр сезнең бит анда килгән кеше шунда угып китә. Үзебездә шундый матур гына шифрда күрсәтелә төрле кызык китаплар һәм анда кереп карыйлар да, менә бу каян сездә дип сорасалар, без аны әйтәбез каян без алабыз һәм әлбәттә Казанга, Татарстанга аларны мөрәҗәгать итәбез һәм аларга әйтәбез, менә без аннан алдык һәм сез дә аннан аласыз дип. Гөлнара, менә шундый мавыктарда читрек сөйләдегез, минем Мәскәүне барып, сезнең штабта кунакта буласым килә башлады инде. Бәлки сез безне чакырырсыз кайчан да булса. Әлбәттә, без бөтен кешене бик зурлап кунак итеп чакырабыз һәм көтеп каласыз бит. Гөлнара, бүгенге очрашу өчен бик зур рәхмәт сезгә. Алга таба да мондый очрашулар булып торсын, соңгысы булмасын дигез. Бик зур рәхмәт килүегез өчен. Рәхмәт сезгә дә. Бүгенгә менә шулар иде, хөрмәтле тамашачыларыбыз, сезнең белән саубуллашабыз. Барыгызга да матур яңа көн телибез.